Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Әдәби конкурсны сез ничек бәялисез? Бу Татнефть өчен нефтчеләргә нәрсә бирә һәм язучыларга нәрсә бирә? Бүгенге вакыйга мәдәният торышында зур урын алып тора дип уйлыйм. Ләкин шул вакытта бу Татнефтьнең алып барган гомуми социаль сәясәтендә бер кичкенә урын гына. Чөнки ничек әйтергә кирәк? Әлбәттә, нефтчеләрнең төп эше ул нефтьне табу, кулланучыга җиткерү, эшкәртү. Ләкин халык нефтчеләрне нефть аша түгел, ә менә шушы социаль эшләре аркылы белә дип әйтик. Бүгенге бәйге ул бик күп гаризалар килде, бик күп эшләр килде. Ул бер кадәр җанландырып җибәрде әдәбият өлкәсендә нефть темасын яктыртуны дип әйтик. Гомумән социаль мәсьәләләргә Татнефть компаниясе зур игътибар бирә. Әйтергә кирәк, инде хәзер берничә 20 еллап үзенең нәшрияты бар. Күптән түгел генә Татнефть исемле хәйрия фонды ачылды. Ул элек яшәп килгән берничә фондны берләштерде. Шушы өлкәдә, мәсәлән, шушы элек Рухият фонды дип аталган Рухи аңлаш фонды, ул хәзерге көндә Татнефть хәйрия фондының Рухият программасы булып кирип китте. Һәм без инде 20 ел дәвамында дип әйтик, китаплар нәшр итеп киләбез. Бу китаплар нәшр ителә һәм республика күләмендәге төрле Татарстан милли китапханасыннан алып, район үзәкләрендәге китапханаларга кадәр һәм хәтта киләсе елдан без китапларны татарлар компактлы яшәгән чит төбәкләргә дә тарата башлыйбыз дип уйлыйбыз. Китап моннан тыш безнең балалар белән бик күп эш алып барыла. Мәсәлән, Сандугач сайра илм фестивале, ул инде шулай 20 еллап яшәп килә. Нефть төбәгендәге 10 меңнән бала катнаша һәм төрле номинацияләрдә катнашып, гала-концерт белән Казанда үзләренең һөнәрләрен күрсәтәләр. Шулай ук хәзерге көндә менә өлкән яшьтәге артистларга, язучыларга үзләренең ярдәмен һәр даим күрсәтеп киләләр, һәр юбилейларда аларга булган кадәр үзләренең ярдәменнән ташламыйлар. Аннан мондай бәйгеләр инде бу беренче бәйге генә түгел. Безнең башка Татарстанның газета журналлары белән дә шушындай рәвешле бәйгеләр узды һәм бик яхшы кабул ителә, бик яхшы нәтиҗәләр бирә. Һәм мин уйлыйм, киләчәктә алар хәтта ниндидер җыентыклар, китап рәвешендә дә дөнья күрерләр дип өмет итәм. Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.